Кияү белән кәләш дигән спектакль иде. Марк Байҗиевның әсәре. Эшли башладылар. Мин әле пьеса укымаган, чөнки миңа әле мөрәҗәгать, бер кеше мөрәҗәгать итмәде ул. Ләкин күңел кытыклыйдыр. Мин әйтәм, ну ничек инде? Шамил уйнаган спектакль, Фирдәвес уйнаган спектакль, анда Шаһ да катнаша тегесе. Ну, ничек җырсыз булсын әле. Фирдәвес белән Шамил, ну, менә шул хәтле икесенә пар килгәннәр. Утлы бозлар дигән китап чыккан Зөлфәтнең. Болай айкап утырам, бер шигырь, Кичер дигән шигырь. Бер укып чыктым, икенче укып чыктым. Назларымны кичер, соңардылар, күзләремне кичер, соң бактылар һәм менә шулай мин әйтәм, Карале, вот менә бу була. Берничә көннән җырын язган инде, алып килеп Шамилгә беренче булып тыңлаттым. Шамилнең күзләре күр, булды Фуат, булды, менә нәрсә эшләргә дип белмидер идек. Менә шул җырның спектакльнең азагы дип инде Шамил шуны әйтте, берничә көннән әйтә, Фуат абый, ну, башына да кирәк бит инде. Мин әле генә танышкан идем Зөлфәтләр белән, Мөдәррис Әбделәповлар. Зөлфәткә шалтыраттым да, мин әйтәм, Зөлфәт абый, абый дип йөрттем, менә без яшьтәшләр бугай. Менә шундый хәл, публика просит, артистлар сорый, мин әйтәм, шул ук җырның менә темп, ритм, Башында нинди, чтобы ах дигән менә беренче күрүдә үк гашыйк булдым дигән сүзләр. Ну, Зөлфәткә күп әйтергә туры килмәде. Икенче көннеме, бер, бер-ике көннән шигырьләр алып килде. Әле мин укымаган килеш репетиция барадыр иде, Шамилгә күрсәттем. Булды бу! Булды бу! Нәрсә булды, Дамир ахыры? Булды! Менә башында да булды. Менә шулай спектакль башланып китте һәм ул җыр бик матур лейтмотив булды. Азагына хәтле.